Дәүләт дигәч тә мин беренче күзәтмәк итәм Татарстанны һәм шуңа күрә дә мин ул ышаныч белән әйтә алам, Татарстан минем дәүләтем дип. Минем өчен Татарстан туган җирем, туган илем. О, ты из Татарстана, да, я слышал, у вас там круто, у вас такой классный регион, у вас классный город Казань. Яраткан республика, мин бар дигән республика буларак кабул итәм. Татарстан – это моя родина. Булай итеп барса, татарларның бик киләчәге бик яклы дип әйтмәс идем. Без дөнья кысаларында Татарстаныбызны һәрчак яратачакбыз. Минем әтием Түбән Кама иҗтимагый үзәгенең рәисе иде. Һәм суверенитет яулау көннәрендә мин үзем дә аның белән бергә Чаллыда, Казанда, монда урамнарда идем. Бөтенесе белән бергә ул әйберләрне үз күзләрем белән күрдем. Катнаштым, хәтта азатлык дип тә кычкырдым. Бәлки аңламыйча да. Хәтта аңлап та инде, анда 10-11 яшь иде. Юк, 7 яшь иде. Я родился еще в советском Татарстане, но вырос, конечно, и большую часть своей жизни провел в Татарстане современном, то есть после 90-х годов. Для меня, как для человека, который вырос в Татарстане, судя по себе, по своим ровесникам, по своим знакомым, друзьям, коллегам, человек, который вырос в Татарстане, мне кажется, он более амбициозный, он более готов к современному миру, открытый, с открытым мышлением. Biz ул вакытны бала идек бит, 12 яшьтә. Без чыгып киттек, ләкин ул вакытны безнең яныбызга Төркиядә укыганда да, монда килгәндә дә Татарстан хәрәкәте белән, татарлар хәрәкәте белән, милли хәрәкәте белән шөгыльләнгән кешеләр килеп китәләр, без алардан ул энергияне ала аладыр, күрә аладыр. Ул вакытны минемчә татарларның үзләренә хас бер хөрлекләре бар иде. Теге без һаман да үзебезне Россияда дип әйтәдек, ләкин без татарбыз дип, без үзебезне Татарстан дип әйтәдек. Татарстан дип без үзебезне танымлыйдыр кешеләргә. Балачак дип әйтик инде, нәкъ менә шушы азатлык дип кычкырган вакытларга туры килә дип әйтик инде, шуны күрдек. Ничектер шушы ситуациядә безнең республиканың яңадан туын һәм ничектер чәчәк атуын күргән яшьләрбез дип әйтсәк тә була торгандыр. Чөнки нәкъ менә шушы 90-нчы елларда гимназияләр ачылды, татар гимназияләре. Безусловно, я читал декларацию о суверенитете. Это документ эпохи, и это документ, главная мысль которого – это преодоление исторической несправедливости. Понимаете, когда образовывался Советский Союз, многие народы получили в его составе союзные республики, а татары, у которых было сильное национальное движение, на которых, по сути, выстраивалась вся национальная политика Советского Союза, получили всего лишь очень урезанную автономию. Главная мысль этого документа, мне кажется, вот восстановление этой исторической справедливости, что татары провозглашают себя на тот момент союзной республикой в обновленном Союзе Советских Социалистических Республик. То, что мы увидели дальше, на тот момент, возможно, и не предполагалось, да, что Советского Союза не будет. Документ делался под обновленный союз. Провозглашает государственный суверенитет Татарии и преобразует ее в Татарскую Советскую Социалистическую Республику, Республику Татарстан. Миңа калса, менә бу 91-нче еллардан санасак, менә бу 20-25 ел ниндидер кичкенә генә форсат бар иде. Без аны куллана алмадык шикелле. Чөнки без рухи һәм интеллектуаль яктан аңа әзер түгел идек. Без азатлыкка әзер түгел идек. Әле һаман да әзер түгел, минемчә. Мин суверенитет булмаган елларда үстем. Инде Путин чорында үстем. Минем гомеремнең күпчелек 90% өлеше үтте Путин елларында үтә. Һәм без мәсәлән шушы буын вәкилләре без асылда шушы лидердан башка дәүләтне күрмәдек, шушы сәясәттән башка дәүләтне күрмәдек. Һәм без Татарстанның тагын да иреклерәк булган вакытын белмибез. Һәрбер милләт вәкиле үзенең
ниндидер бер дәүләте, бәйсез дәүләте булу турында хыялланадыр. Бу дөрес, бу шулай булырга тиештер, минемчә. Һәрбер кеше дә үзенең ниндидер бәйсез дәүләте булу турында хыялланырга тиеш, шуңа омтылырга да тиештер, ләкин бүгенге вазгыятьтә мондый уйларны да уйларга ярамый кебек. Шундыйрак ситуация килеп туды дип әйтергә була. Я не вижу Татарстан независимым государством, и я прекрасно понимаю, что эта цель, это не может быть самоцелью, потому что потребует слишком больших издержек для татарского народа, который и так в истории понес слишком много потерь. Менә без башка станнарны күрәбез. Алар берсе дә шин теге мәгънәдә бәйсез түгел, демократик илләр була алмадылар. Һәм күбесе авторитар яки унитар илләр булдылар. Хәтта башка ил эчендә яшәп тә без инде теге алдынгы ил тудыра алмыйбыз. 2007 елларда беренче тапкыр чыга башладым чит илгә гастрольләргә опера һәм балет театры белән. Анда миннән чит ил кешесе син кайдан дип сорагач, мин Татарстаннан дип җавап бирәдем. Шуннан соң менә ничәптер минем үз аңым үзгәрде. Bir 10 yıldan sonra менә хәзер инде мине кайдан дип сорасалар, мин Россиядан дип җавап бирәм. Хәзер мин үземне Казаннан дип саныйм. Мин үзем Шәмәрдәннән, Шәмәрдәндә дә безнең хәзер халыкның күбесе әйтә, безгә нәрсә кирәк, безгә кирәк түгел, без бит Россиядә, безгә урысча гына кирәк диләр. Кайтабыз. Шул ук татарчаны Татарстанга куйтканда сөйләшеп булмый, ничә тапкыр ләгешкәнем дә булды. Татарча сөйләшәсең, юк, без Татарстанда түгел, без Россиядә дип кеше әйтә. Урысча җавап бирәләр. Компенсировать экономикой неотвеченные политические и национальные вопросы не получится, потому что татары чувствуют себя уязвленными по ряду вопросов, хотя, казалось бы, есть своя республика. Русские, которые живут на территории Татарстана, не получили зачастую внятных ответов на все вопросы, которые они хотели бы услышать. Сейчас время давать эти ответы, а не подменять это экономикой. Время политики. Global мәгънәдә, кысасыз мәгънәдә телебезнең ни хәтле артта калганын күрми калабыз бугай. Җитәкчеләребез дә күрми кала бугай. Мәсәлән, бездә иннополисларыбыз бар, технопаркларыбыз бар. Бу көчне бу якларга түгел дә дөрес якка сарыф итә алсак, татар телебезнең санак галәмендә дим, санак галәмендә юкка чыгуын туктата алыр идек. Без һаман 20 елдан соң да, 10 елдан соң да татар теле кирәк, сәгать ничә, атнасында ничә сәгать укытырга, һаман шул турыда сөйләшә торган булырбыз, ләкин дөнья бик еракка киткән булачак. Татарстан җитәкчелегенең миңа калса иң төп хатасы бу очракта менә милли университетны булдырмавы. Милли университет булдырмау дигән сүз инде ул бит нидер бина, нидер оешма турында сүз бармый. Милли университет ул милли интеллигенцияның чыганагы. Милли интеллигенция республика идеясының, дәүләт идеясының, гомумән милләт идеясының нигезе, аны тудыручы кешеләр бит инде алар. Менә шушы тудыручыларны барга китә торган җәмгыять, оешма, университет ясалмады. Ясалса да юкка чыгарылды. Менә шушы җитәкчелекнең төп хатасы. Әле буның хата икәнен республика җитәкчелеге әле һаман да аңлап җиткермәй миңа калса. Однажды на каком-то совещании, на какой-то встрече с президентом Миннихановым я задал ему вопрос, почему в Татарстане нет до сих пор своего собственного кинотеатра на татарском языке. Да, это будут в основном переводные фильмы, но в том числе какие-нибудь комиксы Марвела, которые экранизируют голливудские фильмы, можно переводить на татарский язык. Это тоже своего рода является продвижением культуры, продвижением языка. На тот мой месседж по поводу кинотеатра Минниханов дал поручение Сафарову, но, судя по всему, прошло уже сколько? 3-4, может быть, а до сих пор ни о каком кинотеатре речи идти не может. Менә хәзерге халатны бәлки без уңай дип тә сыйфатларыбыз киләчәктә. Чөнки халатыбыз тагын да начаррак булырга мөмкин. Мәктәпләрнең ябылуын күргәч, ситуацияның артка таба тәгәрәвен күргәч, йөрәк бик әрни. Нәрсә югалтканыбызны ачык күрә башладык. Ягъни инде бәлки без теге кадерләп тә бетермәгән безнең шулай теге үз мәгарифебез булу барысында теге ничтер әле
югалткач кына аңлый башлыйсың, ни дәрәҗәдә кирәкле әйберләр икәнлеген моның. Һәм менә хәзер шундыйрак ситуация килеп туды. Борчылабыз, монда укытучылар гына түгел, гомумән бөтен аңлы татар халкы борчуда. Бер яктан син ул җитәкче турында мондый фактлар ишеттең, аның күпме акча үзләштергәне турында әйтик, ниндидер фактлар синең башыңда. Ләкин шул вакытта синең каршыңда гади кеше. Аңа ниндидер дәрттә, кешегә хас булган көчсезлек тә, берсе дә шит ят түгел, ниндидер гынахлар да. Шуңа күрә миңа калса, эш безнең җитәкчеләрдә түгел, эш системада. Берникадәр халык белән аралашу да җитмәгәндер. Менә нәрсә кирәк безгә? Тагын нәрсә эшлик дип, һәм шушындан бер оптималь эшләр башкару, шушы җитеп бетмәгәндер дип тә уйлыйм мин. Монда гәрчә бик күп эш эшләнсә дә. Безнең җитәкчеләргә минемчә бераз кыюлык җитмәде. Татарча белмәгән кешеләргә татарчаны өйрәтергә кирәк. Татарча мәгариф кирәк. Безнең мондагы татарларны карыйм мин. Германиядә яшәгән татарларны карыйм мин. Чит илгә чыккач алар бөтенсе дә әйтәләр. За границей мы все русские диләр. Чит илгә чыккач безнең бер теге милләт белән дәүләтне бездә аермыйлар ул яктан. Русские булгач, син бит үзеңне милләт итеп тә русча итеп әйтәсең. Без әйтәбез, мәсәлән, мин чит илгә чыккач, чит илдә яшим инде булай да. Сез куян дигәч, мин әйтәм, мин Россиядан, ләкин мин Россия түгел, мин татар дип, мин һәрвакыт үземне шулай итеп танымлыйм. Если за границей меня спрашивают, откуда ты, я говорю, я из Татарстана. В первую очередь, потом, если кто-то не знает, ну, конечно, многие не знают, я говорю, это регион в России, республика. Берничә республиканы берләштерсәң, шул ук Татарстан белән Башкортстан һәм тагын Оренбург өлкәсен мәсәлән берләштерсәң, кызык булыр иде. Бу ниндидер яңа мөмкинчелекләр ачыр иде минемчә. Шикләрнең шулай итеп урнашуы да инде үз ролен уйный. Мондый географик шартларда суверен дәүләт булу мөгаен мөмкин түгелдер. Әгәр дә инде без шулай дип теге фантазиягә биреләбез икән, мин Татарстанны шактый алга киткән дәүләт итеп күрәм. Безусловно, я вижу Татарстан в составе большой, великой, процветающей России. Татарстан не только часть страны, но и часть глобального мира, как большой экономический, финансовый, идеологический хаб, у которого есть лобби от Калининграда до Татарского пролива. Без менә бу соңгы 20 елда нык үзгәргән дөньяга яраклашып өлгермәдек сыман. Яраклашырга тырышабыз, безнең буын инде карт. Менә бездән яшьрәкләргә өмет. Яшьләр дә, олылар да дим, безнең татарча сөйләшергә теләмиләр. Татарча сөйләшү бездә колхозникларның сөйләшкән теле була. Менә аны түбән стандарттан югары стандартка күтәрү ул хөкүмәтнең эше булырга тиеш иде. Ул җитәкчеләрнең эше булырга тиеш иде. Безнең бик ничек була? Авылдан килгән кеше җитәкче була да, шунда шәһәрләшә башлый да, урысча сөйләшә башлый. Казанның яртысы авыл белән тулган, бөтенсе дә урысча сөйләшә. Әгәр болай итеп дәвам итсә, минемчә бик әйбәт булмас. Безнең милләт буларак башыбызга китереп бәрү кирәк, минемчә. Ул вакытны без татар бит, безнең әтиләребез, аталарыбыз, бабаларыбызның, ата-аналарыбызның телен хәтерләргә, искә китерергә кирәк дип уйлыйм. Дөнья үзгәрде, Россия үзгәрде, безнең тормыш үзгәрде. Бу декларацияның әһәмияте бетте дигән сүз түгел. Аны онытмаска кирәк, алга карарга кирәк. Әйткәнемчә, халыкның ихтыярына нигезләнгән вакыйга иде. Аның әһәмиятен беркем дә беркайчан да үзгәртә алмаячак. 2050 елда минем шансым килә Татарстан бердән сокланыр дип, Татарстан Республикасы Татарстан Җумһурияте, икенчедән минем шансым килә анда үзенең җумһуриятенә тугры кешеләр булып, ул җумһурият инде теге яки бу формада суверенлык алыр дип ышанам.